Büyük tatar tilinde isənlərmisiz deyib dəşəm sizgə min Gülla Səfərova həm bu adnanın muzikal qoyma hit paradını başlarga əzirmin. Bu adnada hit parad qısalarında biz jırçılarını 15 pozisiyaga ornaştırıb, onlarının populyarlıq reytinglarını bilgilərbiz. Hamşılıq bugün biz hit paraddağı jırçılarını şəş taraşxanəyə dəşəbiz. Onlarının prическaların, şeşlərinin tüsün, kesilişin birgə tekşirik. Hit paradını qədətdəgi klip premyerasından başlap jibərik. Landaş Nigmatjanovaның яңа klipі Әстерхан яқларында төшерелгән. Һәм biz bu klipta jырчыны 3 төстән күрә алабыз. Кызыл, зәңгәр һәм яшел. Инде бу урында тукталып, аның шешләренә күчик. Ландыш инде 8 ел дәвамында блондинка. Аның үзенең натураль шеше кара булуга карамастан, кыз бу төскә әйләнеп кайтырга җыенмый. Аны хәзерге образы тулысынча канәгатьләндерә. Һәм ул әле алдагы бер 5 еллыкта блондинка булып калырга исәпли. Яратулар булмый вакытлыча, шын мәхәббәт була бер генә. Синең хисләр булган вакытлыча, онта алмыйм сине мин генә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Сөю белән нигә шаярасың, йөрәгемә килеп яралар. Биргән вәгъдәң үзә үзәгемне, бу газаптан кем сыңаралар. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, башка белмим нишләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Синнән башка белмим нишләргә. Синнән башка белмим нишләргә. Hit paradının 14-нче урынында Зәйнәп Фәрхетдинова. Нәрсә, әмнә Зәйнәп ханымның шәше һәр даим үзгәреп тора. Я ул шәшен кистерә, я күдрәләтә, я узын итеп үстерә, кайбер вакыт хәтта прическаларда ясаштыргалый. Шуңа күрә Зәйнәп ханымны бер образда гына күз алдына китерүе авыр. Һәм кирәкми дә. Иң мөһиме аның табигатьтән килгән моңы үзгәрмәсен. Көтәйдем сине күптән, күп елларга инде уралып,
çeşke atkan yazı Jeylerinde seni bit bulmadım Dünler boyu yok olmağında Yanlarımda sen bit bulmadım Nige kiliden altın kızlar cipkeş Uz yolumdan elle umadım Dünler boyu yok olmağında Yanlarımda sen bit bulmadım Nige kiliden altın kızlar cipkeş Uz yolumdan elle umadım Bulmadın sen turmuş jillerine Karşı vargan şokta yalgızım Buranlarda kalıp adaşkanda Otkan şokta hükten yıldızım Dünler boyu yok olmağında Yanlarımda sen bit bulmadım Nige kiliden altın kızlar cipkeş Uz yolumdan elle ummadım Хит-парад кеңліклерінің 13-ші позициясында шөпшін экспериментаторшы. Эльвира Хаматова кішкенеден ұзын шеш иесі болып келген. Хатırlasanız әлі ол ілігірек сәхнәгә шыққанда шулай ук шешлерін тұлым итеп үріп салып, алғы планға қойып игътибарны жәлеп итә иде. Ә моннан 2 ел элек ул үзенең ұзын толымнарын кисте дә ташлады. Бөтен кеше ах итте. Эльвира мин бер төрлелектән туйдым дип җавап бирде. Ләкин шулай да хәзер кыз шешен үстерү ягында. Әлегә Эльвира кыска шеш һәм хит-парадта 13-нче урын хуҗасы. Сәгатьтәге туктаса да вакыты туктап тормай. Сәгатьләрне дөреслисең язмышыңа алай булмай. Сәгатьтәге туктаса да вакыты туктап тормай. Сәгатьләрне дөреслисең язмышны алай булмай. Тиеннәре бар бер кала. Üzülgen cübnü yolğap yaşaganida yaşaybildik Bir-birimizni saqlab tiyinlari bor bir qola Üzülgen cübnü yolğap yaşaganida yaşaybildik Bir-birimizni saqlab Yanlışlarını düzeltersin o hatanı bulmayı akıllar Başkalarını aldatsan da özüngeni bulmayı aldat Yanlışlarını düzeltersin o hatanı bulmayı akıllar Başkalarını aldatsan da özüngeni bulmayı aldat Diyenleri var bir qola Üzülgen cübnü yolğap yaşaganida yaşaybildik Bir-birimizni saqlab tiyinlari bor bir qola Üzülgen cübnü yolğap yaşaganida yaşaybildik Bir-birimizni saqlab
Кешенең кайсы якка ятып торуы, көдрә яисә туры булуы, озынлыгы, кыскалыгы аны берничек тә борчымый. Чөнки Илдар Әхмәтовка барыбер. Факт буларак шуны әйтә алам, Илдар Әхмәтов аена бер тапкыр чәчен кистерә икән. Һәм бер айны аның чәчен хатыны кисә, икенче айны ул чәч тарашханәгә бара икән. Гомумән чәчен пляшкә алуга килгәндә, Илдар Әхмәтов моңа да каршы түгел. Аны бары тик сәхнәдә чыгыш ясарга кирәклеге генә тыеп тора икән. 12нче урын. Язлар белән мин кайтырмын диде, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Очрашуны, безнең очрашуны кичектерә. Кебек бураннар көтә, түземлегем бетте, көткәннәрнең хәлен кем аңлар. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Бу атнада музыкаль койма хит парадында популяр җырчыларны билгеләү белән беррәттән без әле моңарчы бер кая кузгатылмаган тема, аларның чәчләре турында сөйләшәбез. Чираттагы тикшеренү объекты Рафина Ганиуллина. Рафинаның чәче элек-электән узын, хәтта бик узын булган икән. 2006 елда исә ул замана шаукымына эләгеп, чәчләрен кып-кыска итеп кистереп, сап-сарыга буятып куйган. Монда Рафинаны хәтерләүчеләр бар микән белмим, ләкин хәзер Ганиуллина кире үз төсенә кайтып, уялчан, мөлаем татар кызына әйләнеп калган. Ни өчен әйләнеп калган дим? Ул чынлап та шундый. Ләкин монысы инде икенче тема. Хәзергә без Рафинаның Фәрит Фәйзрахманов белән җырланган дуэтларына күчик. Карлыгачлар сөенәдер, очырганда балаларын. Белмим нигә әрни бүген, балчык яккан яраларым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Карап торам язлар сайын, карлыгачлы ояларга. Сагышларым уйылгандыр, ялгыз яшәр кыяларга. Көтмә мине башка, көтмә алсу таңда. Ияләшмәм булыга, мин ирекле аңла. Көтмә мине башка, көтмә алсу таңда. Ияләшмәм булыга, мин ирекле аңла. Моңарчы сәхнәгә чәчләрен гел тузгытып чыгучы Айгөл Рәхимова исә хәзер аларны җыя төште. Әмма кистерү һәм буяу турында сүз дә була алмый ди җырчы.
Ул бары тик аларны төрлеләндерү ягында. Бу яктан аңа үрнәк күрсәтүче җырчы Ани Лорак икән. Шуңа күрә җырчы кызларның прическалары кабатланса, аптырамассыз. Бу атнада Айгөл Рәхимова хит-парадның беренче унлыгын башлап җибәрер. Güllerime sularım isittim, şeşek atarlar indi. Nişek tüzümsün sağınlarga, küllerge kalam indi. Al yaran gül yaran, yalgız kal hayyaman. Al yaranlar kibik min, sağış utunda yanam. Al yaran gül yaran, yalgız kal hayyaman. Al yaranlar kibik min, sağış utunda yanam. Yaran güllerim kibik yanıp killebik sögülesin. Sinene başka yalgızım kalıp kilmiş ul köyünesin. Al yaran gül yaran, yalgız kalı hayyaman. Al yaranlar kibik min, sağış utunda yanam. Al yaran gül yaran, yalgız kalı hayyaman. Al yaranlar kibik min, sağış utunda yanam. Al yaranlar kibik min, sağış utunda yanam. Al yaranlar kibik min, sağış utunda yanam. Бу атнада хит-парадның 9-нчы урынын алып торучы Раяз Фасыхов та шәч киселешен гел үзгәртеп тора. Әмма ләкин прическасын төрлеләндерсә дә, аның парикмахеры алыштыргысыз, үзгәрешсез кала икән. Инде ничә еллардан бирле ул шәчен бары тик бер кешегә ышанып тапшыра икән. Парикмахеры аның башына массаж ясаганда, ул хәтта йоклап китәргә сәләтле ди. Инде Раязның җырын тыңлаганда, шәченә дә игътибар итегез. Yazmış şiirlerine seni yerip Gidip bardım bırılıp karamay Antılmazlık bolup duyulsam da Vakit iken barısında valı Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Yazmışlarını düzeltirge ağır Ötkenler geri kaytmıyorlar Dünya bit ol menge harekette Sularda bir geri almaylar Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit dava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Сигезенче урында Мәскәү егетләре Айрат Сафин белән диджей Радик. Радик Яруллинның шәченә төрле гельләр, муслар сөртү турында инде сөйләп тормасам да була. Чөнки артист өчен бу гадәти хәл. Без шәч кистерү буенча Казан һәм Мәскәү бәяләрен чагыштырып карыйк.
Мәсәлән, Радикның кыскача әйтеп киселгән Европача прическасы өчен Казанда ул 1500 сум бирсә, Мәскәүдә мондый прическаның хакы 2300 сум икән. Һәм шулай ук диджей Радик сүзләренчә, хәзер модада классик кыска итеп киселгән прическалар. Мәшәккате гел шатлыклы булсын иде һәр кемнең, котмасы койгы ишеген бер кайчанда бер кемнең. Һәр агачның үз җимеше, кәргәннең үз чәчәге, һәр кемнең үз язмышы. Ağaçlarının җимешләре булсын һәр чактан ләләр, гөл чәчәкләренә карап соклансыннар кешеләр. Һәр агачның үз җимеше бергә җырлый, һәр агачның үз җимеше, һәр гөлнең үз чәчәге, һәр кемнең үз язмышы. Үткәне киләчәге, һәр агачның үз җимеше, һәр гөлнең үз чәчәге, һәр кемнең үз язмышы. Үткәне киләчәге, һәр гөлнең, һәр җирнең, һәр кемнең үз язмышы. Какмасын кайгы ишеген дә беркемнең. Агачларның җимешләре булсын һәр чактан ләләр, гөл чәчәкләренә карап соклансыннар кешеләр. Ә менә җырчылар арасыннан чәчләренә аерым зур игътибар биреп, сәхнәгә чыгар алдыннан көзге каршында сәгатьләр дәвамында басып торучы җырчылар исемлеген төзесәк, һичшиксез беренчелек Индива кулларында булыр иде. Шунда ки, Индива башына куела торган бер кичкенә генә хинт элементын чәченә 50 минут дәвамында беркетә. Моңарчы игътибар итеп карамаган булсагыз, зинһар күзегезне төшерегез. Ни дисәгез дә кыстырыша бит. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимә, канатларың каерылып кинә. Сөю җепләре, хыялларым
шулай әкрен-әкренләп без музыкаль койма хит парадыбызның беренче бишлегенә якынлашабыз. 6-нчы позиция хуҗасы Илмира Нагыймова. Илмира исә бөтенләй чәче белән уйнарга яратмый. Ул аларны майлап кына, кычыткан ромашка сулары белән чайкап кына тора. Һәм парикмахеры кызның чәчләрен ялгышып кына 1-2 сантиметрга артыграк кисеп ташласа, аның кәйфе бик нык бозыла икән. Илмираның хыялы билдән дә озынрак итеп чәч үстерү икәнен әйтим дә, сүзне үзенә бирим. 6-нчы позиция. Сине күргән көннән күңелемдә рәхмәт яши бөтен дөньяга. Ялыктырмый озын кара төннәр, сызлап туган һәрбер көн яңа. Энҗе кар бөртеге булыр идем, иреннәргә синең кулларга. Чәчәкләрне хуш исләрен җайган, һава булыр идем суларга. Энҗе кар бөртеге булыр идем, иреннәргә синең кулларга. Чәчәкләрне хуш исләрен җайган, һава булыр идем суларга. Битләреңнән сыйпап үткән җилгә, кызгамын әй җил булырга. Адашканда якты йолдыз булып, юл күрсәтеп янып торырга. Энҗе кар бөртеге булыр идем, иреннәргә синең кулларга. Чәчәкләрнең хуш исләрен җайган, һава булыр идем суларга. Беренче бишлекне исә Иркә башлап җибәрер. Иркә диюгә хәзер узын чәчле, прическалы җырчы күз алдына килә. Ә менә элеккеге Иркәне искә төшерик әле. Ул блондинка да булып алды. Африкан тулымнары үрдертеп тә йөрде. Һәм шулай ук без аны кыска карелы килештә хәтерлибез. Ә менә интервьюларның берсендә ул продюсерым кушса, мин хәтта чәчемне дә пляшка алдырырга әзер дип әйткән иде. Сез ничектер, ә мин пляш Иркәнең кичер диеп, горур башым иеп диеп җыр сузганын берничек тә күз алдыма китерә алмыйм. Күңел ялай, кыйгак килеп, киеп казылар ұшып киткәндә, яфрак булып бергә узган көннәр, хәтер юлларына төшкәндә, кичер диеп горур башым иеп, үткәннәргә хатлар язаман, син дә сөеп кичерерсең диеп, очрашуны көтеп каламан. Синсез яшим, сине генә уйлап, хисләремне бәйләп төенеләп, җаным ялай, синнән гафу сорый, хәер сорый гүя тел беләп, кичер диеп горур башым иеп, үткәннәргә хатлар язаман, син дә сөеп кичерерсең диеп, очрашуны көтеп
Пеләш Фазлы Әхмәтовны күз алдына китерә алам. Ләкин шул күз алдына китерү белән шикләнергә туры килер. Чөнки егет прическасын үзгәртергә җыенмый. Ә студент елларында Фазлы Әхмәтов чәченең көдрәләнеп торуыннан җәфаланган. Шуңа күрә дә ул башын юуга, чәче туры кипсен дип, шундук шапка киеп куя торган булган. Менә шундый Фазлы Әхмәтов һәм хит-парадның 4-нче урыны. Tağın keledi yazılar Meni sun kimin azılar Mın sulanıp gütken şağımda Yürekni şek tüzer Ulu bitimi tüzer Sen koytamasan irkem yanıma Yürekni şek tüzer Ulu bitimi tüzer Sen koytamasan irkem yanıma Kitap bazılar, küpte tügül azılar Jıl yakta alar kışlarlar Dağın kitap bazılar, küpte tügül azılar Jıl yakta alar kışlarlar Göz yaşın emanıp, kadılarımını alıp Sələməydi geçi kışkaylar Göz yaşın emanıp Kadılarımını alıp Sələməydi geçi kışkaylar Bayçı yanıma Araya yakın tügel Seni küte küngel Bayşirken bayçı yanıma Үз тормышында блондинка булып карамаган кызлар бар микән ул? Һәр хәлдә эстрадада андыйлар сирәк. Менә мәсәлән, Эльмира Сулейманова да әле Кабат төркемендә җырлап биргән чорда шулай ук сап-сары башлы булып йөрүен яхшы хәтерли. Ә бала тапканнан соң ул чәчен кап-кара төскә дә буятып караган. Инде анысы да ошамагач, ул кире табигый төсенә әйләнеп кайтырга мәҗбүр булган. Брюнетка Сулеймановага хит-парадның 1-нче эшлеген тапшырый. Yatlar bilen şualım Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanarılık Yatlar bilen şualım Tügelindi yangalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanarılık Siyem dime girek tügel Tüsü ungan siyüven Nige girek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem dime girek tügel Tüsü ungan siyüven Nige girek azaplarını Bәхет bit ula Sina digen ılık hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerdey şaulap turgan suyu dünyam tın kaldı Sina digen ılık hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerdey şaulap turgan suyu dünyam tın kaldı Siyem dime girek tügel Tüsü ungan siyüven Nige girek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem dime girek tügel Tüsü ungan siyüven Nige girek azaplarını
бақыт бит ул бийүе. Җырчыларның шешләрен тикшерү барышында Фазлы Әхмәтов белән Тимаевның бер уртак яклары ачыкланды. Баксаң, Тимаевның да шеше көдрәләнә, һәм аны турайту процессы бөтенләй мөмкин түгел дияргә була. Тимаевның дусларга җырына клип төшергәндә парикмахер аның шешен турайтам дип 1 сәгать дәвамында тырышкан. Ләкин барыбер бер нәрсә килеп чыкмаган. Фирдүснең үзен дә, шешен дә хәзер үк карарга тәкъдим итәм. 2нче урын. Алым дисең аллар бар, эзим дисең гилләр бар. Авырлыкны җиңәр өчен яры ялы дуслар бар. Аллар күрдем алмадым, гилләр күрдем үзмәдем. Агым сулай гомер узды, узганымда сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гилләр күрдем үзмәдем. Агым сулай гомер узды, узганымда сизмәдем. Агым сулай гомер узды, узганымда сизмәдем. Баршыларсыз шатлыгы сирәк килә. Киңәш бирер дуслар миңа яшәрмәк көч бирә. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем үзмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Аллар күрдем алмадым, гөлләр күрдем үзмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Агым судай гомер узды, узганымда сизмәдем. Yazmış mine yandırdı da bızlar itip tundırdı. Biresin biri bitirgeç yalgız başımı kaldırdı. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganımda sizmedim. Allar kürdüm almadım, güller kürdüm izmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganımda sizmedim. Ağım suday gümür uzdu, uzganımda sizmedim. Әмінә Ринат Рахматуллинның шәше турымы, көдрәме икәнлеген кем әйтә ала? Аның белән бергә яшәп, башыннан сыйпап караган кеше генәдер мөгаен. Чөнки Рахматуллин һәр вакытны шәшен кып-кыска итеп кистерә. Шуңа күрә дә ул үзенең яшеннән яшьрәк күренәдер мөгаен. Язғансың бу тормышны, кем китабын укыган. Берәүләр яши гөрләтеп, кемнәрдер артта калган. Кемгәдер биргән барында матурын, рәхәтлеген. Кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайда хәсрәт күрмишәләр, яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән. Җырлый көлик шаярышып, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр.
Инде тапшыру азагында сезнең игътибарыгызга кичкенә генә афиша тәкъдим итәм. 28 февраль көнне Уфа каласына зур солянка килә. 9 февраль көнне исә Мәскәүдә Космос концерт залында шулай ук татарча солянка концерты булачак. Ә менә 22 февральдә филармония концерт залына килеп, кызлар солянкасын күрә аласыз. Эльмира Сулейманова, Эльвира Хамматова, Эльмира Нагыймова, Ләйсән Гимаева, Иркә Илсия Бәдретдинова зур бер бәйрәм оештырачаклар. 13 февральдә исә сезне ап-ак төн, гашыйклар төне, изге вәли дискотекасы көтә. Җырларын тыңлап, артистларның үзләрен дә, прическаларын да карап киттегез. Бүгенгә шулар, мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән сау булашам.